Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы студияда Илгиз Шәкуров. Көн яңалыклары турында киләсе ярты сәгатьтә. Узган җанисәп нәтиҗәләре буенча илдә кеше саны арткан, ә менә татарлар шактый кимегән. Тарихчылар моны ничек аңлата? Элек балалар сөйләшә торганнары русча укытсалар да урамга чыгып татарча. Хәзер русча укыйлар, урамда да русча сөйләшәләр. Бу турыда Фәрүзә Мәҗитова әңгәмә кырды. Кемдер алды, кемдер алдана. Мин курыктым инде, курыккачтым, миллион ярым акча күчердем. Татарстанда кеше алдап, акча урлау очраклары арткан. Бу хакта тулырак Алия Хайретдинова. Тиздән башкалада махсус олимпиаданың бердәм уеннары башланачак. Монда инде медальләр һәм җиңүләр алда тормый, бу үзеңне күрсәтү, үзеңне таныту. Спорт уеннарында Татарстан данын кемнәр яклаячак? Бу хакта тулырак Инзилә Хусаинова. Гыйнварның 15 көнендә Татарстан халкы мошенникларга 78 миллион сум акчасын күчергән. Узган елның шушы 2 атнасы белән чагыштырганда, бу 2 тапкырга күбрәк. Быел гына бездә 70 кеше мошенниклар кармагына эләгә. Димәк, уртача алып карасак, аларның һәммәсе якынча 1 миллион сум акчадан колак каккан. Бу очраклар әле хукук саклау органнарына мөрәҗәгать итүчеләр генә, ә гариза язмыйча калганы күпме? Күпчелек очраклар Казан, Ярчаллы, Түбән Камада теркәлә. Татарстанда кешеләрне алдап, аларның акчаларын урлау очракларын арткан. Мондый күренешкә хукук сакчылары җинаятьчелек эпидемиясе дигән атама да уйлап тапкан. Гражданнар туганнарын коткарырга, ялган кредит әҗәтен ябарга, тиз генә акча эшләү өчен соңгы тиененә кадәр бирергә әзер. Кызганыч, еш кына мондый вакыйгалар полиция бүлекчәсенә алып килә. Менә миллион ярым акчаны күчердем инде. Һәр шуны ничек кайтарырга белмим. Акчасы калдым. Алабуга шәһәрендә яшәүче 73 яшьлек ханым яңа ел төнендә алдана. Аңа сезнең исемгә ялган кредит алганнар дип шалтыратканнар. Тиз генә әҗәтне капларга кушалар, соңрак түләгән акчасын кире кайтаруларын да вәгъдә итәләр. Миллион ярым акча күчердем. Алар миңа кайтарабыз дип әйттеләр минем акчаны. Нисәтим инде шалтыраттым, телефоннар эшләми, дәшмәделәр. Миңа да беркем шалтыратмады. Чистайдагы 45 яшьлек Ират инвестицияләү юлы белән акча эшләмәкче булган. Социаль шелтәрләрдә эзли торгач, отышлы тоелган тәкъдимгә тап була. Тик аның 3 миллион ярым сум акчасы мошенниклар кесәсенә киткән. Обратился в полицию, написал заявление. Полициягә мөрәҗәгать иттем, гаризаны алып калдылар, әмма бу төр җинаятләрне ачу бик авыр эш дип уйлыйм. Минем кебек алданучылар күп икән, сораша торгач белдем. Еллар буе җыеп килгән акчамны үз кулларым белән бирдем бит. Я, можно сказать, лишился своей финансовой подушки безопасности. Җинаятьчеләр кармагына ешрак өлкән яшьтәге кешеләр эләгәде хукук саклау органнары хезмәткәрләре. Алар тиз ышанучан шул ук вакытта кара көнгә дип саклап тоткан акчалары да бар. Яшьләр өчен мошенниклар башка төр ысуллар куллана, заманча сайтлар ясап, зур процент җиңел акчалар вәгъдә итә. Татарстанцы ежедневно лишаются крупных сумм денег. Татарстанлылар алданып көн сайын зур суммаларны җинаятьчеләргә күчерәм. Соңгы тәүлектә генә дә полиция бүлекләренә 13 кеше мөрәҗәгать иткән. Гомуми зыян 17 миллион сум. Белгечләр шәхси мәгълүматны телефон аша банк һәм полиция органнары сорый алмый дип искәртә. Шик туган очракта 02 яки 112 номерына шалтырату зарур. Алия Хайретдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Узган тәүлектә республикада кеше үлеменә китергән берничә куркыныч юл һәлакәте була. ЮХИДИ мәгълүматы буенча, Казан-Оренбург трассасының Чистай районындагы өлешендә Hyundai машинасын йөртүче югары тизлектә каршы як полосага чыга һәм йөк машинасы белән бәрелешә. Җиңел автомобильне йөртүче шунда ук үлә. Бөгелмә районында Lada Granta белән Lexus бәрелешә. Lada йөртүчесе дә каршы як полосага чыккан дип фаразлана. Бәрелгәннән соң автомобиль юл читенә төшә, тулысынча янып бетә. Йөртүчесе шунда ук үлә. Әчетел автомобилендә пассажирының гомере өзелә. Йөртүчесе хастаханәгә эләгә. Казанда узган тәүлектә 242 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 7 кеше төрле тән җәрәхәтләре ала. Дәүләт автоинспекциясе машина йөртүчеләргә юл кагыйдәләрен үтәргә кирәклеген искәртә. Кызганычка каршы юл каретләре булды. Безнең юл Вәкилләрендә кешеләр үлде. Без барсына дәшәбез, юл кагыйдәләрен бозмаска, каршы юлга чыкмаска, погодный условияларны уйларга, юлга чыгарылган бөтен әйберләрне бергә уйлап, юл кагыйдәләрен бозмыйча йөргә кирәк.
Россия Ислам дүниесі халыкара форумы Казанда хәзер ел сайын үткәреләчәк. Бу турдагы указга бүген Владимир Путин кол куйган. Шулай ук әлеге документ белән ул форумның оештыру комитетын раслады. Аны илнең хөкүмәт рәисе урынбасары Марат Хөснуллин җитәкләячәк. Исегезгә төшерәбез, узган елның декабрендә әлеге форум федераль дәрәҗәгә ия булды. Ул Россиянең ислам дәүләтләре белән элемтәсен ныгытуга юнәлтелгән. Быел Россия Ислам дүниесі халыкара форумы 18 һәм 19 майда үткәреләчәк. Тагын бер хезмәттәшлек мөмкинлеге бүгеннән ислам илләрендә хоккейны җәелдерү буенча махсус берләшмә эшләячәк. Бу хактагы килешүгә бүген ислам илләренең хоккей федерацияләре әгъзалары кул куйды. Берләшмәнең рәисе итеп Татарстанның хоккей федерациясе җитәкчесе Наил Маганов сайланды. Аның ике урынбасары булачак. Берсе Кыргызстанның хоккей федерациясе президенты Әнвәр Амарканов, икенчесе Берләшкән Гарәп Әмирлекләренең хоккей федерациясе вице-президенты Хамил Әл-Кубейси. Бу берләшмә ислам илләре арасында хоккей буенча тәҗрибә уртаклашуны, җылы якта әлеге спорт төрен ныгытуны максатында эшләячәк. Татарстан тәҗрибәсе өлге итеп алыначак диләр. От имени Федерации хоккея Татарстана. Татарстанның хоккей федерациясе исеменнән хезмәттәшлеккә ачык булуыбызны белдерәм. Үзебездә булган тәҗрибә белән уртаклашырга әзербез. Безнең республикада хоккей беренче урындагы спорт төре. Без сезгә һәр яклап ярдәм итәрбез. У Татарстана есть такая уже большая история развития хоккея. Татарстанда хоккей тарихы гаять зур. Акбарс командасы гына үзедән тора. Анда танылган хоккейчылар уйный. Турнирның югары дәрәҗәдә оештырылуына гаҗәпләнеп йөрибез. Сезнең тәҗрибә безнең өчен бик кызыклы. 4 көн дәвамында Казанда ислам илләре арасында беренче халыкара хоккей турниры барды. Анда 13 илдән Бәхрәйн, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре, Марокко, Төркия, Иран, Казахстан, Үзбәкстан, Төркмәнстан, Кыргызстаннан командалар катнаша. Безнең республиканы ярышта Акбарсның өстәмә составы һәм Татарстан җыелма командасы тәкъдим итте. Бүген кичке сәгать 7-дә Татнефть-аренада турнирның ябылу тантанасы була. Һәр команданың иң яхшы уенчылары катнашында гала матч узачак. Ябылу тантанасында җырчылар Динә Гарипова һәм Хәбиб чыгыш ясаячак. Танылган спортчы Алина Захитова да килер дип планлаштырыла. Бу чараны безнең телеканал турыдан-туры трансляциялый, тантананы безнең тапшырудан соң карый аласыз. 2020 елгы халык санын алу нәтиҗәләре буенча фикер алышу бәхәсләр дәвам итә. Татарстан белгечләре дә үз фикерен белдерә. Бүген күпләрне борчый торган мәсьәлә Россиянең төрле төбәкләрендә халыкның артуы яки кимүе. Әйтик, Россиядә татарлар 596 мең кешегә кимегән. Төбәкләрдә шулай ук марыйлар, мордвалар, чуашлар, удмуртлар да сан ягыннан азайган. Кемдер моны исәпнең пандемия чорында туры килүе белән, кемдер җан исәпнең өлешчә интернет аша узуына бәйләп карый. Әйтик, бөтен Татар конгрессында җан исәп саннарын аның пандемиягә туры килүе һәм бар кешенең дә сан алмауы белән аңлаттылар. Татарстан буенча алганда татарлар сан ягыннан кимемәгән. Ни өчен кайбер белгечләр бу җан исәп һич тә камил булмады дигән фикердә. Аңа нәрсә йогынты ясаган? Үз фикерен тарихчы, археолог, татар төбәкчеләре оешмасы рәисе Альберт Борханов җиткерде. Альберт Ахмаджанович, исәнмесез? Хәерле көн. Узган ел азагында Росстат җан исәп нәтиҗәләрен игълан итте. Илдә халык саны арткан, ә менә татарлар саны кимегән. Моның нәтиҗәләрен нәрсә белән аңлатып булыр иде? Монда демография мәсьәләсе дә бар. Замана үзгәрде. Һәр татарларны безнең бүлергә дә тырышалар, төрлечә татарларның киметергә тырышалар. Рус теле белсә инде рус дип языла. Татарча яхшы сөйләсә татар дип языла. Андай моментларда булды. Шуннан соң яшьләрнең күбесе телне белмиләр. Шуның өчен татарларның яшьләрен күбесе рус диптә или башка милләттә язырга мөмкиннәр. Мәсәлән, Башкортстанда башкорт дип һәм башка милләтләрне. Төп мәсьәлә, конечно, безнең демография кала. Демография проблемасы милләтнең үсү өчен бер гаиләдә һәр гаиләләрнең корырга яшьләр ашыкмыйлар. Бер яктан матди ягыннан, икенче яктан психология ягыннан һәм дәүләтнең сәясәте дә бар монда. Җан исәп вакытында татарларны этник төркемнәргә бүлеп карау да бар иде. Әйтик, мишәрләр, типтәрләр, Сибир татарлары, Әстерхан татарлары. Бу да гомуми санга йогынты ясадымы икән? 60-90 елларда без моңа бик милләтне бүлеп, төркемнәргә бүлеп өйрәнергә тырыштык. Шуның сәбәбе бар. Менә хәзер Әстерхан өлкәсендә һәм ноғайлар бүленеп чыкты, мәсәлән, крәшеннәр бүленеп чыкты. Ул монда бер яктан сәяси проблемасы килеп чыкты. Монда фәннең дә нигез, дөресен әйткәндә, фәннең дә роле. Менә Башкортстанда, мәсәлән, алып китәргә була, махсус төзүделәр, оешмалар, мишәр оешмасы, мишәр
Ул бит сословиялар, әле милләттә түгел ул төркемнәр. Күбесе аңлап бетми. Татар милләте зур, аның эчендә төрле төркемнәр булган тарихи. Алар берләшкәннәр, ләкин милләт зур формалашып бетмәгән. Шул этник группалар һәм сословие группаларда алар роль уйныйлар. Миңа бик охшый Мордовия һәм Пенза ягында, Саратов ягында татарлар, алар мишәр дип әйтмиләр үзләрен, без татар дип һәрвакыт. Я мусулман дип әйтәләр. Безне дин аркылы берләштерү зур фактор дип әйтәсем килә. Жан исәп пандемия чорына туры килде. Күп кенә кешеләр үйләренә исәп алучыларны гомумән кертмәде. Һәм гомуми нәтиҗәләрдә моның чагылышы бармы, ничә уйлыйсыз? Күп кеше инде куркып, авыру дип кертмәделәр үйләренә. Һәм күп кешеләргә йөрмәде. Моның да йогынтысы бар, ләкин бу төп сәбәп түгел. Башка милләтләрдә кимегән дип күрсәтелә, әйтик, чуашлар, мордвалар, марилар. Һәм менә моның сәбәпләре нәрсәдә? Мин төп сәбәп әйтәсем килә, күп милләтләр нигә әзия, бу демография проблемасы. Мондай дәүләтнең дә бар, халык үзе дә гаепле, чөнки санга хәзер хатын-кызларның да монда роле, гаиләләр соң төзелә. Һәм гаиләләрдә 1-2 генә бала максимум, бала булмаса милләт тә булмый, авыллар да бетә, тел дә бетә. Альберт Ахмаджанович, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Бергә булыйк. Киләчәктә нефть чыгару сәнәгате Татарстан икътисадының төп тармагы булачак. Бүген бу хакта Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов белдерде. Ул КФУда планетада сыйык углеводород запасларын үзләштерүгә багышланган халыкара фәнни үзәкнең күзәтчелек советы утырышын үткәрде. Россиядә шундый 10 үзәк бар. Аларда арзанлы һәм экологик яктан чиста нефть белән тәэмин итү технологияләре эшләнә. Күзәтчелек советы утырышы әгъзалары 1 ел эчендә башкарылган хезмәтләр һәм аларның нәтиҗәсе турында фикер алышты. Елга максатлар билгеләнде. Президент Татарстан үзәкләрендә җитештерелгән технологияләр илне нефть запаслары белән тәэмин итәргә һәм беренче чиратта безнең республикада кулланылырга тиеш дип белдерде. Деятельность республиканского центра направлена на разработку эффективных технологий поиска, разведки и освоения залежей углеводородного сырья. Они должны обеспечить страну запасами доступной нефти и газа, как на новых малоизученных территориях Арктики, так и в пределах уже существующих крупных месторождений. Татарстанда максатчан кулланылмый торган авыл хуҗалыгы җирләре һаман кала бирә. Узган ел 100 000 гектар шундый участок ачыкланган. Бу проблеманы бүген республиканың җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министрлыгының еллык коллегиясендә күтәрделәр. Ул Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашында узды. Ул исә министрлыкка берничә мөһим бурыч куйды. Буш җирләрне әйләнешкә кертү, муниципаль оешмаларны бөлгенлектән саклап калу һәм республика чикләрен тәгаенләп бетерү. Бу минутка кыскача Гөлнас Сайфетдинова. Муниципаль һәм дәүләт милке хисабына узган ел тулайым бюджет 16 миллиард сумга тулыланган. Керемнәрнең 93% җир арендасыннан. 2 миллионга якын җир участогына кадастр бәясе бирелә. Быел капиталь төзелеш объектлары буенча да шундый ук эш көтелә, ди министр. Государственным советом Республики Татарстан утверждены соглашения об установлении местоположения границы Республики Татарстан со всеми смежными субъектами России. Киров өлкәсеннән кала Татарстан янәшәсендә булган барлык төбәкләр белән дә чикләрне билгеләү турында килешүләр расланды. Дәүләтнең бердәм милек реестрына безнең республиканың Оренбург өлкәсе, Башкортстан һәм Мари ил белән чикләр турында мәгълүмат кертелде. Чувашия, Самар һәм Ульяновск өлкәләренә кагылышлы эшләр экспертизада. Татарстанда бу ел ахырына кадәр торак пунктлар һәм территориаль зоналарның чикләрен билгеләү эше төгәлләнергә тиеш. Республика әлеге юнәлештә пилот төбәк, әмма район җирлекләрендә бу эш әлегә тиешенчә башкарылмый. Авыл хуҗалыгы җирләрен максатчан кулланмауда көнүзәк мәсьәлә булып кала бирә. Внесение изменений в закон об обороте земель җирне куллану турындагы законга үзгәрешләр кертү файдага булды. Әйтик, моңарча аның 3 ел максатчан файдаланылмавын исбатларга кирәк иде. Ә хәзер исә инспектор урыннарга чыга һәм авыл хуҗалыгы мәйданнарында 3 еллык куаклар үсеп утыруын күрә икән, бу җирне максатчан кулланмауда төп дәлил булып тора һәм хуҗасыннан тартып алырга мөмкинлек бирә. Узган ел 100 000 гектарда кулланылмаган авыл хуҗалыгы җирләре ачыкланган. Ел ахырына шуларның 3тән 1 кулланылышка кертелә. Наличие в республике большого количества необрабатываемых заброшенных земель просто недопустимо. Считать чрезвычайным фактом, если таковые земли существуют, и безразлично, Азат Киямович, к этому относятся главы районов. Ну как так можно спокойно спать ложиться, если у тебя гектарами там неиспользуемые земли или заброшенные земли? Доход должен приносить, а от него одни убытки.
Узган ел күп балалы гаиләләргә 3000-гә якын җир участогы бирелгән, хәзерге вакытта 26 000 гаилә чират көтә. Гөлназ Сайфетдинова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Шөп түгү өчен бурычлары булган Казан халкына бу хезмәт күрсәтелмәгән очракта да әҗәтләрен түләргә кушалар. Моның өчен пениларны сызып ташларга вәгъдә итәләр. Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Башка темаларга бүген Татарстанның юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе идарәсендә ышаныч һәм иминлек республика бәйгесенә йомгак ясадылар. Татарстанда юлларны тагында иминрәк итү, юл йөрү кагыйдәләрен яшьтән үк өйрәтү, машина йөртүчеләр аларны үтәсен өчен төрле мөмкинлекләр тормышка ашырыла. Соңгы 10 елда республика юлларында үлүчеләр саны 3 тапкырга кимегән. Бу күрсәткечтә сезнең дә өлешегез зур, диде ЮХИДИ җитәкчелеге. Журналистлар халыкка юл кагыйдәләрен ЮХИДИ тармагындагы яңалыкларны җиткереп тора. Матбугат чаралары арасында әлеге конкурс 20нче тапкыр уздырыла. Репортажларны, мәкаләләрне, язмаларны 9 номинациядә бәялиләр. Иң мөһиме, республика юлларында һәлак булган кешеләр саны елдан-ел кими. Бу сезнең дә эшегез нәтиҗәсе. Кай вакыт сез үзегез дә безнең юлларда кеше гомерләрен саклауда үзегездән нинди өлеш керткәнегезне аңламыйсыздыр әле. Ваше перо, ваше слово. Теләсә койса журналисттан инспектор ясап була, тик һәр инспектордан да журналист ясап булмый. Бер оста хәбәрче йөзләп инспекторны алыштыралар дип саныйм мин. Сезнең каләмнән чыккан сүзләрне халык укып, күреп, хәлне аңлый, үзе өчен нәтиҗә ясарга мөмкин. Рифкат Нургалевич, когда этот конкурс начинал, Рифкат Нургали улы бу бәйгене башлаганда дәүләт автоинспекциясе алдына зур бурыч куйды. Һәр розеткадан юл кагыйдәләрен үтәргә кирәклеге яңгырап торсын диде. Безнең хезмәттәшлек шул зур бурычны үтәргә иң мөһиме кеше гомерләрен саклап калырга ярдәм итә. Бүген республиканың телевидение, радио, газета һәм интернет басма хезмәткәрләрен бүләкләделәр. ТНВ каналыннан яңалыклар хезмәте вызов 112 тапшырулары хезмәттәшләребез Илдар Сафиуллин, Рамил Галиуллин, Рания Абдрахманова, Лина Зиннатуллина, Станислав Шелиховның хезмәте бәяләнде. Болгар радиосының яңалыклар хезмәте дә җиңүчеләр рәтендә. Каждый раз вижу, каждый случай трагедии, как разбирается, рассматривается. Һәр очрак, һәр фаҗигадан соң мондый хәл кабатланмасын өчен нишләргә кирәклеге җентекләп өйрәнелә, анализлана. Төп сәбәпләрнең берсе кешеләрнең җавапсызлыгы. Сезнең аша без халыкка шундый фикерне җиткерергә тиеш. Юл җавапсызлыкны гафу итми. из года в год. Юл хәрәкәте иминлеге турында язучы журналистлар саны елдан-ел арта. Бу әлбәттә уртак нәтиҗәгә ирешергә мөмкинлек бирә. Хәбәрчеләр юл кагыйдәләрендә өйрәтә, балалар белән дәшлей, безнең абруйны күтәрә. Шуның өчен рәхмәт сезгә. Мы можем добиться тех результатов, которых мы и добиваемся. Киләсе атнада Татарстан тагын бер зур чара кабул итәчәк. Якшәмбе көнне Казанда махсус олимпиаданың бердәм уеннары башлана. Безгә Россия төбәкләре һәм Белоруссиядән 1000 артык спортчы җыела. Алар барысы да мөмкинлекләре чикле кешеләр. Уеннарның максаты да шул: алар үзләрен җәмгыятькә кирәкле кеше итеп тойсын, башкалар белән бер рәттән шөгыльләнсен, ярышсын. Бу турнирда беренче мәртәбә кышкы һәм җәйге спорт төрләре буенча ярышлар бергә уздырылачак. Монда җиңүчеләрне дә билгеләмиләр, ниндидер рекордлар куярга да теләмиләр. Иң мөһиме, сәламәтлекләре чикле кешеләрне спортка якынайту. Махсус олимпиада бердәм уеннарының төп максаты әнә шулар. Бу чара физик мөмкинлекләре төрле булган үзенчәлекле кешеләрне мөстәкыйльлеккә өйрәтү, тормышка яраклаштыру сәләтләрен ачу өчен уздырыла. Уеннарда Татарстан данын 126 спортчы яклаячак. Татарстан районнарында безнең Минзәлә, Мамадыш, Зеленодол районнары, безнең аннан соң Казан шәһәреннән менә катнашачаклар спортчылар. Аларга зур өметләр баглап торабыз. Чөнки алар бик нык әзерләнделәр, күптән көттеләр. Менә шу спорт төрләре белән шөгыльләнеп, үзеңнең тагын сәламәтлеген ныгыту, үзеңне таныту өчен бер дигән ярышлар. Узган ел сынап карау ярышлары Казанда узган иде инде. Быел турнирны тагын да үзенчәлекләргә китәргә уйлаганнар. Уеннар кышкы һәм җәйге спорт төрләре буенча узачак. Тау чаңгысында шу, бадминтон, волейбол, йөзү, теннис һәм башка спорт төрләрендә 1000 артык спортчы катнаша. Для этих людей действительно важно. Бу кешеләр өчен тырышлыкларының нәтиҗәсен башкаларга да күрсәтү мөһим. Ниндидер медальләр түгел, эшләрен тиешенчә бәяләү, ирешкән дәрәҗәләренә карап сыклану да мондый спортчыларны бәхетле итә. Үзләрен җәмгыятькә кирәкле кешеләр итеп тойсыннар өчен Unified, ягъни катнаш командалар булдырганнар.
когда человек с особенностями, человек без особенностей. Мөмкинлекләре шикле һәм сәламәт кешеләрнең бер команда булып, бер-берсенә ярдәм итүе бик мөһим. Бу инвалидлар өчен генә түгел, яшь буын өчен дә бик кирәк. Ул аларны башкаларга җаваплы карарга өйрәтә. Ярышлар 21 гыйнвардан алып 27-сенә кадәр дәвам итәчәк. Алар Казан Экспода башланып, Зия тауларында Казанның теннис академиясе, гимнастика, бадминтон үзәкләре һәм Буревестник комплексында дәвам итәчәк. Индилә Хусаинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Безнең телерадиокомпаниядә алдагы төндә һәм 18 гыйнварда иртәнге якта профилактика эшләре үткәрелә. Шул сәбәпле ТНВ, ТНВ Планета, Шаян ТВ каналлары тапшырулары төнге 2-дән иртәнге 9-га кадәр эфирга чыкмаячак. Булгар радиосы эшчәнлегендә дә өзеклек булырга мөмкин. Бүгенге менә шундый яңалыклар, киләсе минутларда да безнең телеканалда калыгыз. ТНВ ислам илләре арасындагы беренче халыкара хоккей турнирының ябылу тантанасын турыдан-туры эфирда күрсәтәчәк. Сез дә халыкара чараның шаһитләре була аласыз. Автомобили с пробегом в новом автосалоне «Леонавто». Отечественные и зарубежные бренды в одном месте. Полная проверка и диагностика каждого автомобиля. Выбери свой автомобиль в «Леонавто». Телефон в Казани 214 14 14. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты «Мир» Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все, этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. С добавкой здравурни сушка куры несутся зимой, как летом. Добро пожаловать на борт премиальных внедорожников Exit. Только в январе с преимуществом до 1 миллиона рублей. Пройдите тест-драйв в Exit-центре РРТ на Чуйкова 54Б. Подробности по телефону 207 2080. Exit. Born for more. Продсклад «Победа». Конфеты «Волжские просторы» 459,90 за килограмм. Чипсы «Лейс» 140 грамм в ассортименте 99,90. Enver Nurgaliyev tuğan günün Qozonda bayram ita. 26, 27, 28, 29 гыйнвар Qozon Unix. В магазине «Улыбка радуги» с 13 по 31 января хозяйственные товары 3 по цене 2. Только по карте покупателя. Приходите в магазин «Улыбка радуги». Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Республикабызда температура сизелерлек үзгәрми. Киләсе минутларда һава торышы белән тулырак танышырбыз. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш Бөгелмә Баулы Азнакайда кояш чыгачак, уртача 10 градус салкын. Төньяк көнчыгыш районнарында Түбән Кама яршалы Алабугада алмашынучан болытлы һава, уртача 10 градус салкын. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида шулай ук болытлы 12 градус салкын. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балташта явым-төшем көтелми, уртача 10 градус салкын. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә термометр баганалары 10 градуска кадәр төшәчәк. Чистай, Нурлат, Мамадышта аяз, уртача 9 градус салкын. Пәнҗешәмбе аяз, көндез кояш сөендерәчәк, температура югарырак булачак дип фаразлана. Санчи бөтен организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыруларын, хроник авыруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган юкка гына аны Кытай медицинаның хәзинәсе димиләр. 20 гыйнвар көнне Farmland аптекаларында Санчига 20% ташлама. Телефон 8927 236 71 75. Сайт sanchi.rf. Алабыз Казанда алмашынучан болытлы һава, уртача 12 градус салкын. Җил көньяк көнчыгыштан атмосфера басымы төркемеш баганасының 770 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 81%. Җирнең магнит кырытыныш бүгенге менә шулар иде. Студиядә Эльвина Насыбуллина. Сау сәламәт булыгыз.